Әлеге тантанага алар иртәнге 7 артыда ук җыелды. Әле яктырып та җитмәгән. Алар инде сафта. Татарстан районнарындагы участок инспекторларына яңа машиналар тапшыралар. Рөстәм Миннеханов аларны һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикли. Сезне чын күңелдән һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, яхшы хезмәт телим һәм үземнең исемемнән, республика халкы исеменнән сезгә һәммәгезгә дә зур рәхмәтләр әйтәсем килә авыр хезмәтегез өчен. Бәйрәм бүләксез булмый. Яңа Нивалар җәмәгать тәртибен саклау буенча дәүләт программасы нигезендә сатып алынган. Озат Әшрәпов полиция капитаны Яшелзән шәһәрендә участок инспекторы булып эшләй. 10 елдан артык шушы хезмәттә. Бу аның 3нче яңа машинасы. Чыннан да бу безнең өчен бик каты күңелле күренеш. Шат булдык безгә, шундый хәбәр килгәчтен машина була дигәчтен. Һәм именно миңа эләккән өчен бу безгә эшне оператив һәм тиз башкарырга ярдәм итә. Аңа өчен минем җиңел машина иде, ул кыш көннәрендә батып кала иде. Шундый вакытлар булды, что арткы багажникка салдыр бер капчак песок, ком батып калмасын өчен. Бу машина инде ведущий инде. Ленар Нуриев Питрәчтәге тәртип өчен җаваплы. Ул моңа кадәр да Нивада йөргән. Нык машина, ләкин искерде ди. Кайчак көненә 300 чакрым юл үтелә. Батылмай жолларда авылларга кирип була машина. Шанычлы машина. Президент кулынан шуны алу бик куанычлы. Әлеге легендар машиналар күп еллар дәвамында тикшерелгән, сыналган, ул җимерелмәй, икенчедән биек, аның белән пирак юллардан да, карлы участоклардан да курыкмыйча рәхәтләнеп үтеп китәргә мөмкин. Кыскасы, тәртип сакчылары өчен бу иң кулай техника диләр. Татарстанның участок инспекторлары яңа 41 машинага ия булды. Татарстан эчке эшләр министры Артем Хохрин республика җитәкчелеге тарафыннан даими рәвештә матди ярдәм күрсәтелүен әйтте. Такой поддержки не имеет ни один регион. Мы со своей стороны. Шундый ярдәм булганга Татарстандагы полиция хезмәтенең базасы елдан-ел яхшыра, яңа машиналар бирелә, полиция бүлекләре төзелә, булганнары яңартыла. Узган 6 ел эчендә безнең эш шартларын яхшырту өчен республика бюджетыннан 2 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Монысы эчке эшләр хезмәткәрләре көненә багышланган тантана. Президент алдынгыларга дәүләт бүләкләре тапшырды. Узган ел нәтиҗәләре буенча Татарстан эчке эшләр министрлыгы Россиядә иң яхшысы булып танылган иде. Во все времена МВД по праву считалось ключевым звеном правоохранительной системы России. А сотрудники ведомства всегда были оплотом государственности. В условиях проведения специальной военной операции важнейшей из них является поддержание общественного порядка и общественной безопасности. Одним из приоритетных направлений работы остается противодействие распространению экстремизма. Первоочередная задача – вывести из-под удара молодежь. Артем Хохрин әйтүенчә, төп максатларның берсе хукук бузуларны булдырмау һәм юллардагы иминлекне арттыру. Помимо исполнения повседневных обязанностей, наши сотрудники в этом году обеспечили безопасность. Көндәлек эш белән бер рәттән без 3000 артык чарада халык иминлеген тәэмин иттек. Куелган максатны үтәп, югары нәтиҗәләргә ирешү өчен нинди күп көч куелганны үзебез генә беләбез. Күбегез һөнәри бәйрәмегезне эштә үткәрәчәк. Көндәлек авыр хезмәтегез сизелмичә калмый. Без алга таба да тәртип саклаучыларны хезмәт итү өчен лаеклы шартлар булдырачакбыз. Барыгызны да тагын бер кат чын күңелдән бәйрәм белән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, имин тормыш һәм эшегездә зур уңышлар телим. Бәйрәм белән, с праздником! Хәзер Татарстан Россиядә иминлек һәм тәртип сагы буенча иң тотрыклы төбәкләрнең берсе булып санала. Бу күрсәткечне саклау полиция хезмәткәрләренең төп максаты. Илдар Сафиуллин, Ленар Хуҗахмәтов, Яңа Гасыр каналы.